Hürmetli Günapiş, hürmetli deputatlar, hürmetli жетекçiler. Men бүгінгі жиынымны сізні сатып алулар бөлігінің ішенлерімен танıştırып кетесім келеді. Біздің бөлік 2013 жылының 5 апрельде ғамәлге кірген 44 федераль закон негізінде Актаныш районының муниципаль ұйымшыларынан сатып алуларын дұрыс етіп баруын тәбин етті. 2016-17 жылдарда Актаныш районы башқарма комитетінің иқтисад бөлігінде тендерлар үткәріп, муниципаль контрактлар төзу булса, мәгариф, мәдәният һәм авыл җирлекләренең барлык сатып алуларын үзәкләштерелгән исәп-хисап оешмалары алып бара. 2018 елның март ayында Актаныш район башлыгы Энгель Навапулов Фаттах җитәкчелегендә сатып алулар бүлеге оештырыла. Бүген Актаныш районының 105 муниципаль оешмаларын сатып алу эшчәнлеге алып бара. Бюджет расланганнан соң, закон негізінде 10 көн ішінде план графикны орнаштыру бурычлы булып тора. План график негізінде электрон аукцион буенча тәэмин итүчене билгеләү өчен ким дигәндә 20 көн кирәк. Җиңүчене билгеләгәннән соң, комиссия тарафыннан туры килү-килмәүгә бирелгән гаризаларның барлык өлешләре дә карала. Нәтиҗәләр буенча муниципаль контрактлар төзелә. Бүлек муниципаль контрактларын түләнгәннән соң, махсус программада үтәлеш турында мәгълүмат урнаштырырга мәҗбүр булып тора. Ел башында һәр оешма исеменнән җылылык, су белән тәэмин итү, элемтә хезмәтләре күрсәтү буенча муниципаль контрактларда безнең аша теркәлә. Һәр оешма кече һәм уртак эшкуарлык субъектларынан кимендә 15% сатып алырга мәҗбүр. Әлеге сатып алыр буенча хисапны агымдагы елның 1 апреленә кадәр урнаштырыла. Хисап буенча мәгълүмат урнаштырмаган өчен штрафлар 50 000 сум тәшкил итә. Сатып алулар буенча штрафлар бик зур, без закон негезендә эшләргә тырышабыз. Закон бозуны карасак, алар бездә дә бар. Сатып алулар бүлеген булдырганчы 2017 елда закон бозу суммасы 140 000 сум тәшкил итә. Шуларның 50 000 сум хисапларны вакытында тапшырмау өчен билгеләнгән. 2018 елда 44 федераль закон буенча укуга кадәр безнең хокук бозулары 21 000 сум иде. Шуның 15 000 эшләнгән эшне аукционга кую безне ялгышлык ясатты. 2019 елда 3 000 сум булды. Хата хуҗалык көнкүреш суларын чистарту корылмаларын реконструкцияләү смета документациясында юлланган иде. 2020 елга килгәндә бүгенге көндә хокук бозуклар ачыкланмады. Шунда күренә инде. 2018 елда Актаныш районы башкарма комитетының 2016-17-18 елның сатып алуларын Татарстан Республикасы буенча монополиягә каршы федераль хезмәт идарәсе тикшерү үткәрде. Барлыгы 70 000 сумлык хокук бозулар турында 4 беркетмә төзелде. 2018 елда электрон процедуралар нәтиҗәләре буенча 167 миллион сумлык 267 муниципаль контракт төзелгән. Экономиялар 17,8% тәшкил иткән. 2019 елда 174 миллион сумлык 346 муниципаль контракт төзелгән. Экономиялар 5,9% тәшкил иткән. 2020 елда электрон процедуралар нәтиҗәләре буенча 94 миллион сумлык 193 муниципаль контракт төзелде, 3,6% экономияләнгән. Без хәтта 300 000 сумга кадәр кечкенә сатып алуларны да электрон процедура аша сатып алабыз. Бу электрон сатып алулар барлыгы 48 сәгать бара. 2608 сатып алуларның 901-ен биржа майданчыгы аша үткәрдек. Татарстан Республикасының 43 районы белән чагыштырганда безнең район әлеге сатып алулар буенча 3-нче урында тора. Һәр заказчы элемтә өчен идарә итүче булып тора һәм 44 федераль закон буенча укытылырга тиеш. 2020 елның 1 октябреннән 5 ноябрьгә кадәр 44 федераль закон һәм коррупциягә каршы көрәш буенча 94 җитәкче уку узды. Әлеге диплом 3 елга контракт буенча идарә итүче булу хокукы бирә. Һәр оешма белән конкурент процедураларсыз 2 миллион сумга кадәр сатып алырга хокуклы. Ләкин хөкүмәтнең 2016 елның 21 мартында 471 номерлы карары негезендә бары тик электрон аукцион аша гына сатып ала торган товарлар эшләр исемлеге бар. Авыл җирлекләренең сатып алу таблицасын карарбыз. Республика буенча катлаулы эпидемиология вазгыяте аркасында 2020 елда электрон аукционнарда катнашучылар саны шактый кимеде. Кайбер аукционнарны без беренче тапкыр урнаштырырга мәҗбүр булдык, чөнки гариза бирүчеләр бөтенләй юк иде.
Әйтеп үтәсе килә, быел электрон аукцион нәтиҗәләре буенча акчаны экономияләүдә азрак булды. Таблицада электрон аукционнар аша башкарылган авыл җирлекләре сатып алуларын карый аласыз. Яшел зонада бер генә булса да электрон аукцион үткәргән авыл җирлекләре, кызыл зонада исә аукцион үткәрмәгән авыл җирлекләрендә күрергә мөмкин. Күп кенә авыл җирлекләре сатып алуларны биржа мәйданчыгы аша сайлый. Чөнки сатулар үткәрү вакыты нибары 48 сәгать кенә. Тик электрон аукционнарга чыгарга кирәк. Чөнки биржа мәйданчыгына караганда плюс күбрәк. Бу ел нәтиҗәләре буенча берничә тәэмин итүчене эшне башкара алмады, чөнки алар вакытында өлгермәде. Әгәр муниципаль контрактлар төзелгән булса, без аларны мәҗбүри рәвештә эшләтә алыр идек. Чөнки электрон аукцион аша төзелгән муниципаль контрактларда таләпләр күпкә катгыйрак. Таблицада сатып алу шартнамәләренең күпме уздырылуын һәм биржа мәйданчыгы аша сатып алуларның күпме үткәрелүен күрергә мөмкин. Яшел зонада авыл җирлекләре биржа мәйданчыгы буенча сатулар саны кызыл зонада авыл җирлекләрдән чагыштырганда күбрәк. Нәтиҗәдә шуны әйтәсем килә. Без сезнең мәнфәгатьләрне яклау өстендә эшлибез һәм сезне сатып алулар өлкәсендә закон бозулардан сакларга тырышабыз. Шуның белән минем чыгышым тәмам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Рәхмәт, бик зур. Сораулар юкмы? Рәхмәт, шулай дәвам ит, давай киләчәктә дә. Уңышлар сиңа.